20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал, хайырлы кеш. Киселер, төзилер, ялгылар. Көтәбез инде матурлык булсын. Горький шоссесындагы юл тиене кайчан кулланылышка тапшырылачак? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. БРИКС уеннарында катнашачак чит ил вәкилләре Казандагы ярыш программасы һәм мондагы инфраструктура белән таныша. БРИКС уеннары үткәреләчәк 18 объектның 6-сы Идел буе физик культура, спорт һәм туризм университетына карый. Бүгенге көндә әлеге объектларда ремонт эшләре алып барыла. Делегация вәкилләре белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Татарстан Кырым арасы. Ярым утрауда милләттәшләребез ничек яши, биредә телебезне ничек саклыйлар. Рүзәл Шарипов репортажы. Бүген Нурлат районында котышкыча юл транспорт хәлакәте булган, анда бер юлы 3 кешенең гомере өзелә. Нурлат шәһәре белән Степное Мамыково авылы арасындагы юлда Лада Приора машинасын йөртүче каршы якка чыга һәм гранты белән бәрелешә. Юхиди мәгълүматы буенча юл хәрәкәте кагыйдәсен бозучыга 26 яшь, машина йөртү тәҗрибәсе 9 ел. Әлеге кадрлардан күренгәнчә машинаның тизлеге зур булырга мөмкин, чөнки алардан тимер өйме генә кала. Лада Гранта машинасы белән 64 яшьлек ир-ат идарә иткән. Ул һәм Приордагы 2 пассажир хәлак була. Тагын 2 кешене район хастаханәсенә алып китәләр. Бу хәлдән соң Нурлатта юл хәрәкәте иминлеге комиссиясенең чираттан тыш утырышын үткәргә җыйналар. Фаҗиганың сәбәпләре дә каралачак. Ел башыннан исә Татарстанда каршы якка чыгу сәбәпле 62 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 31 кешенең гомере өзелә, 115 имгәнә. Әлмәттә, 2 укучы малайга карата көч куллануда шикләнелүче 53 яшьлек ир-атны тоткарлаганнар. Тикшерү комитетында әйтүләренчә, балаларның берсенә 8, икенчесенә 9 яшь. Шикләнүче ир-ат малайларны янәсе үз фатирына чакырган. Ул 2012 елда 12 яше тулмаган кешегә карата азгын гамәлләр кылу маддәсе буенча хөкем ителгән булган. 10 артык очрак буенча гаибе раслана дип хәбәр итә тикшерүчеләр. Ир кеше 8 ел кырыс режимлы колониядә утырган, иреккә чыкканына 4 ел гаибе тонымаган, хәзердә гаепләү белән килешми. Әлмәт тикшерү комитеты сексуаль характерда көч куллану маддәсе буенча җинаять эше кузгаткан. Хәзер ул изоляторда тикшерүчеләр, зыян күрүчеләр күбрәк булырга мөмкинлекте саный. В настоящий момент следствие проводится комплекс необходимых. Хәзер әлеге фактлар җентекләп тикшерелә. Булган хәлләрнең барлык сәбәпләрен, шулай ук җинаятьнең өстәмә очракларын ачыклауга юнәлдерелгән эш алып барыла. Якын арада тикшерү комитеты ир-атны сак астына алуны сорап судка мөрәҗәгать итәчәк. Шикләнүченең законсыз гамәлләре турында ниндидер мәгълүмат белсәгез, хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итә аласыз. Казанның Горький шоссесында республикада беренче 3 катлы юл чишелеше барлыкка киләчәк. Хәзер төзекләндерү 68%-ка башкарылган. Бүген анда эш барышы белән мэр Илсур Метшин танышты. Аның сүзләренә караганда, машиналар саны арту сәбәпле иртә кич бу урам башкалада иң проблемалы участок санала. Моннан 1 сәгать эчендә 6000-нән артык машина уза. Яңа проект автомобильләр агымын 2 тапкырга арттырырга мөмкинлек тә бирәчәк диләр. Нәтиҗәдә Казанның Киров районында яшәүче 140 мең кешенең яшәү сыйфатын яхшыртырга тиеш. Салават күпере ачканнан соң бик кыенлыклар тулды монда. Гел кешеләр азапланып нитеп. Бу шәһәрнең даими рәвештә бөкеләр җыела торган иң проблемалы урыннарының берсе. Машиналар моннан М7 трассасына чыга, иртән Казанга эшкә баручылар да сәгатьләр буе шунда бөкедә утыра. Монда бит һәр вакыт кеше теге яктан килүчеләр сәгатьләр буе басып торалар иде, вакытында эшкә килмичән. Бездә менә авылдан килгәндә гел автобуслар тоткарлана иде. Горький шоссесындагы реконструкциягә ихтыяҗ күптән барлыкка килде. Шуңа да 2 ел элек шәһәрдә масштаблы төзекләндерү эшләрен башладылар. Нәтиҗәдә биредәге Буҗрада 3 катлы транспорт чишелеше ясала. Җир астыннан, өстеннән һәм җир өслегендә. Эш барышы белән танышырга Илсур Метшин килде. Ведутся работы по устройству входов. Биредә субайлар урнаштыру, тоннель өлешен һәм диварларын төзү кебек эшләр тәмам инде. Юынтык сулар суырту станциясе төзелгән. Эстакада астына нигез баганалары куелган һәм аларны тоташтыручы өлешләр әзер. Хәзер арматура җәйлә. В целом у нас есть полная уверенность, что мы завершим эти работы. Мондагы эшләрне ноябрь аенда төгәлләргә җыенабыз. Нәтиҗәдә Киров районының 140 мең кешесе беренче чиратта бу Залесны, Юдино бистәләре, Салават күпре микрорайоннарында яшәүчеләр, күрше Яшелүзән халкы 6 полосалы юлдан хәрәкәт итә башлаячак. Аннан сәгатенә 11 мең автотранспорт уза ала. Бу хәзергегә караганда 2 тапкырга күбрәк. Автотранспорта в час, это в 2 раза увеличивается поток. Любая развязка, любое изменение дорожного полотна. Юл чишелеше
Килешә, гомумән, юллардагы теләсә нинди үзгәреш җирлек өчен бик әһәмиятле. Урбанизация шартларында шәһәрдә машиналар саны арта. Хакимият проблеманы хәл итү өчен шушы эшкә алынган. Автомобиль йөртүчеләр өчен хәрәкәт итү шартлары һичшиксез яхшырак булачак. Горький шоссесының озынлыгы 11 чакрымны тәшкил итә. Шушы арадагы барлык светофорлар хәзер алыначак. Бөкеләргә китерә торган җир өстендәге җәяүлеләр кишүләре дә бетерелә. Алар урынына яңа 3 җир асты һәм 5 җир өсте кишүе барлыкка киләчәк. Реконструкция Горьковского шоссе включает в себя... Җәяүләр өчен 8 яңа кишү төзеләчәк. Моннан тыш автомобильләргә 3 урында кире борылып китәргә мөмкинлек булдырыла. Җәяү йөрергә яратучылар һәм велосипедчылар өчен дә мөмкинлекләр арта. Яңа магистральның буеннан буена җәяүлеләр өчен тротуар һәм велосипед юлы барлыкка киләчәк. Ул Урицкий исемендәге парктан башлап Салават күпре микрорайонына кадәр дәвам итер дип планлаштырыла. Тулысынча яктыртылган булачак. Автомобиль йөртүчеләр яңа юлны түземсезлек белән көтә. Эш вакытында автобуслар җәйләр инде пробкалар. Көтәбез инде матуррак булсын. Просто уже привыкли, наверное, к пробкам. Бөкеләргә ияләштек инде. Шәһәрдә күп җирдә шулай бит. Я юл ясыйлар, я ремонтлыйлар. Төзекләндерүне көзгә БРИКС илләре утырышына кадәр тәмамларга җыйналар. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Кайбер табиблар бушлай күрсәтергә тиешле медицина ярдәме өчен акча сорый. Берничә укытучы ялган диплом сатып ала. Депутатларның кайберләре исә киремен яшерә. Бүген коррупциягә каршы көрәшүчеләр 2023 елда бу өлкәдәге вазгыять турында сөйләде. Татарстанда коррупция белән бәйле 913 җинаять ачыкланган. Шуларның яртысы диярлек ришвәтчелек. Ул нигездә мәгариф, сәламәтлек саклау һәм торак коммуналь хуҗалык тармакларына теркәлә. Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. Конечно, ответственность должна быть неотвратимой и жесткой. Коррупциядә шикләнеп тотылучылар арасында дәүләт һәм муниципаль хезмәт вәкилләре күп идарә белгечләре. Республикада узган ел төрле дәрәҗәдәге 200 депутатны дисциплинар җаваплылыкка тартканнар. Баулы районында кайбер депутатлар керем турында ел ахырында тапшыра торган белешмәдә сумманы дөрес күрсәтмәгән. Берсе 4 миллионын яшерә, икенчесе 700 меңне. Прокуратура 10 депутатның кагыйдә бозуын ачыклаган. Хәзер менә бу эш буенча тикшерү башланачак. 30 апрельгә кадәр безнең һәрбер хезмәткәр үзенең керемнәре турында белешмәләрне бирергә тиеш. Шуңа күрә һәрберебезгә үзебезнең керемнәрне биргәндә бик игътибарлы булырга кирәк. Решетчилек очраклары нигездә мәгариф, медицина һәм торак коммуналь хуҗалык тармакларында еш күзәтелә ди белгечләр. Шулай ук халыкны сораштырулардан ачыкланганча, бу юлга нигездә ЮХИДИ хезмәткәрләре, табиблар һәм хәрби комиссариат вәкилләре бара. Решетчилек белән көрәшүчеләрнең игътибарын мәгариф өлкәсе җәлеп иткән. Татарстан мәктәпләренең 80%-ында квалификациясен Луч знаний сайтында арттырган мөгаллимнәр белем бирә. Хәзер ачыкланганча, монда документны акча түләп тә алып булган. Тагын бер мисал: физик тәрбия укытучысы Казанның Олимпия резервы училищесында укыдым дип ялган диплом ясаткан. Шулай ук ата-аналар мәктәпләрдә сак хезмәте өчен китап һәм эш дәфтәрләренә акча җыялар дип зарлана. Беренче класска балалар бакчасына кергән вакытта нинди рифетчилек булырга булдыралар. Шуларны кискәртү нигезендә менә бу безнең мәгариф министрлыгы алар күп эш алып баралар. Сәламәтлек саклау өлкәсендә бушлай күрсәтелергә тиешле медицина ярдәме өчен акча алу очраклары бар. Торак коммуналь хуҗалык белән бәйле мәсьәләләр 17%-ка арткан һәм мөрәҗәгатьләр 17 меңгә җиткән. Без 2005 елдан бирле социаль тикшерүләр уздырабыз. 2011 елда ришвәтчелеккә каршы мониторинг үткәрә башладык. Аннан арануның бер алымы дәүләт хезмәтләрен электрон форматка күчерү иде. Республика рәисе хакимиятенә вазифа изат ришвәт сорый дип 28 кеше мөрәҗәгать итә. Унысы Казаннан һәм менә Татарстанның 20 районыннан бер генә зарда юк. Казанда торам инде всю жизнь. Менә коррупция белән бер кайчанда очрашканым булмады. Недобросовестность, да? Намуссыз эш итү белән очрашкан булды. Күпләр үзләренең вәкаләтләреннән дә арттырып файдаланалар. Моның белән ничек көрәшергә буладыр, белмим. Узган ел Татарстанда коррупция белән бәйле 913 җинаять ачыкланган. Инзилә Хөсәйнова, Алмазетдинов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы бакчачылар берлеге белән сүз куешкан дип баралар. Бакчачылар хәзер түрәләргә нинди дәгъва белдерә. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыйласыз. Май айында Татарстанда Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади Казан форумы узачак. Быел ул 15-нче тапкыр оештырыла. Узган елдан федераль дәрәҗәдә үткәрелә башлады. Бүген ил хөкүмәт рәисе орынбасары Марат Хыснуллин рәислегендә Мәскәүдә форумны оештыру комитеты утырышы да булды.
По решению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина форум проводится на федеральном уровне. Быел форумда катнашу өчен 6300-дән күбрәк чакыру җибәрелгән, 16000-нан артык делегат килер дип планлаштырыла. Бүгенгә 54 илдән катнашуларын раслаганнар инде. Иң күбе Малайзия белән Ираннан. Татарстан рәисе дә эшлекле сәфәрләре вакытында әлеге җыенга чакыра иде. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме рәисе әйткәнчә, хезмәттәшлек буенча чит ил партнерларында кызыксыну зур. За 15 лет своего существования Казань форум зарекомендовала себя в качестве полноценной и эффективной площадки, на которой ведется конструктивный диалог, направленный на развитие экономических, торговых, инвестиционных и социально-культурных связей с исламскими государствами. Казан форум 15 ел эчендә үзен ислам илләре белән хезмәттәшлек итү өчен ышанычлы мәйдан буларак танытты дип искәртә оештыру комитеты рәисе урынбасары Рөстәм Миңнеханов. Быел да көнүзәк темалар инвестициялар, ислам финанслары, мәдәният, спорт, фән, туризм, халыкара сәясәт карала. Алар буенча 125 сессия узачак. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары оештыру комитеты рәисе Марат Хөснүллин әйтүенчә, ислам дөньясы илләре белән товар әйләнеше бүгенгә 156 миллиард долларга җитте. Также мы с удовлетворением отмечаем рост товарооборота России. Россия мөселман илләрен ышанычлы партнерлар итеп күрә. Бүген ислам дөньясы илләре белән ике яклы товар әйләнеше 37% артты. Финансларда ул 156 миллиард долларны тәшкил итә. Своим надежным стратегическим партнером. Марат Хөснүллин соңгы форумны югары дәрәҗәдә уздыруларны искә төшереп, Татарстан җитәкчелегенә Рөстәм Миңнехановка рәхмәтен белдерде. Быел да сынатмаслар дип ышана ул. Россия ислам дөньясы 15-нче халыкара икътисади форумы Казанда 14 майда ачылып, 5 көн буе барачак. Радик Гыймаев, Дина Газалиев, Александр Ярашов, Яңа Гасыр каналы, Мәскәү. Бүген Мәскәүдә Россия Дәүләт Советының төзелеш, торак коммуналь хуҗалыгы, шәһәр мөхите комиссиясе утырышы узды. Аны комиссия рәисе буларак Рөстәм Миңнеханов үткәрә. Очрашуда вице-премьер Марат Хөснүллин, илнең төзелеш министры Ирек Фәйзуллин катнаша. Җитәкчеләр ил күләм яңа проектлар әзерләү турында сөйләште. Алар Владимир Путинның еллык юлламасындагы бурычларны исәпкә алып төзеләчәк. Татарстан рәисе билгеләп үткәнчә, илдә кертелгән ярдәм чаралары төзелеш тармагын җәелдергә тәргиш бирде. 5 миллион квадрат метр торак төзелә, 2 миллион ярым ташламалы кредит алган. Рөстәм Миңнеханов әлеге ипотеканың күләмен һәр төбәктәге торак бәясенә карап арттырырга тәкъдим итте. Ул шулай ук Түбән Кама, Алабуга, Менделеевский кебек көчле икътисади үсеш барган шәһәрләрдә торакны күбрәк төзү мөмкинлеге булдырырга кирәк дип белдерде. Быел җәй Казанда зур халыкара вакыйга БРИКС уеннары узачак. Анда 50-гә якын илдән 5000 катнашучы килүе көтелә. Спортның 30 төрендә ярышырга җыйналар. БРИКС уеннары 2016 елдан бирле үткәрелеп килсә дә, булай зур масштаблы итеп беренче мәртәбә оештырыла. Әлегә кадәр программада 1 яки 2 генә спорт төре бар иде. Бүген исә БРИКС уеннарында катнашачак чит ил вәкилләре Казан белән таныша башлады. 6 илдән килгән делегация җитәкчеләре башкалага җыелды. Тагын 30 вәкил онлайн элемтәгә чыга. Аларга спорт инфраструктурасы турында сөйләделәр. Ярыш алдыннан мондый аралашу беренче мәртәбә генә оештырылган. БРИКС уеннарының программасы 15 майда расланачак. Чит ил кунаклары белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Бүген Идел буе спорт туризм университетында БРИКС уеннарына әзерлек буенча беренче зур вакыйга үтте. Монда төрле илләрдән килүче делегация җитәкчеләре уенның программалары белән таныша һәм үзләренең тәкъдимнәрен җиткерә. Бу Россиядәге иң заманча уку йортларының берсе. Бүген монда җыелган делегация вәкилләре тагын 2 айдан үз илләрендәге спортчыларны БРИКС уеннарына алып киләчәк. Көннәрнең җылы турын охшатканнар инде. Мин Казанга беренче мәртәбә килдем. Сездә искиткеч һава торышы, Бахрейндә бик тә кызу. Монда катнашуыбызга чиксез шатбыз. Киләчәктә уртак хезмәттәшлеккә зур өметләр баглыйбыз. Әлбәттә, үзебезгә тәҗрибә туплау өчен мондагы спорт үсешенә игътибар итәчәкбез. Безгә Бахрейн, Афганстан, Венесуэла, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Сербия Республикасыннан делегатлар килгән. Тагын 30дан артык ил вәкиле видео элемтә ярдәмендә аралаша. Без Россия һәм Венесуэла арасында элемтәләрнең ныгуын телибез. Бу мәсьәләдә спорт ярдәм итәр дип уйлыйм. Бездән Казанга 40-ка якын спортчы киләчәк. 9 төрдә ярышырга җыенабыз. Алар биредә чыгыш ясап зур тәҗрибә туплар дип уйлыйм. Спортчыларның күбесе Казанга беренче мәртәбә килергә җыена. Суга сикерү төрендә ярышучы 2 егетебез Казанда белем ала. Казанда узачак БРИКС уеннарында спортның 29 төрендә осталыкларын ачыклаячаклар. Төрле илләрдән 5000-гә якын катнашчының килүе көтелә. Шунысы игътибарга лаек, әлеге уеннар тарихта беренче тапкыр шулай зур һәм киң кулачлы итеп үткәрелә. Монда физик яктан җиңүчеләрне ачыклау белән бер рәттән катнашучы илләрнең дуслык җепләрен ныгыту төп максатларның берсе булып тора.
Ярышның программасы bir айдан ростан ашак. 400 комплект медаль уйнатылырга тиеш. 2013 елгы универсиада 351 комплект медаль өчен ярышканнар иде. Хәзер безнең төп мәсьәлә спорт сарайларын әзерләү. Большой проект в Казани. Ярыш узачак спорт корылмаларының тышкы ягын эшен төзекләндерәбез. Андагы җиһазлар да яңартыла. Казанда җәйге универсиада узганга 11 елга якын вакыт үтте. Һәм менә тагын зур чарага әзерлек бара. Бүген монда килгән делегация вәкилләренең барлык сорауларына җавап бирәбез. БРИКС уеннары үткәреләчәк 18 объектның 6-сы Идел буе физик культура, спорт һәм туризм университетына карый. Бүгенге көндә әлеге объектларда ремонт эшләре алып барыла. Спортчылар безнең универсиада авылында яшәячәк. Бүген килгән чит илдән килгән делегация вәкилләре безнең инфраструктура белән танышып чыгачак. БРИКС уеннарында чыгыш ясаган спортчылар студентлар сырхауханәсендә тернәкләнәчәк. Бердә медицина ярдәме күрсәтергә әзерләнәләр. Туклану мәсьәләсенә дә зур игътибар бирелә. Кухня в наших традициях будет организована. Безнең ашханәдә берничә төрле азык-төлек әзерләнә. Шул исәптән хәләл ризык та булачак. Без барлык вариантларны да өйрәндек. Җаның теләгәнен сайларга мөмкин. Зур ярышлар оештыру, кунаклар кабул итү буенча тәҗрибәбез бар. Чит илләрдән килгән делегация вәкилләре 3 көн Казан белән таныша. БРИКС уеннары 10 июньнән 24 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда узачак вакыйгалар турында бүген Бердәм Россия партиясенең Генераль Советы комиссиясе утырышында да сүз барды. Анда видеоэлемтә аша Татарстан Дәүләт Советы рәисе, партиянең Татарстандагы төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Россиянең тышкы эшләр министры Сергей Лавров Татарстанның халыкара хезмәттәшлек буенча игътибар үзәгендә булачагын билгеләп үтте. Россия президентын сайлау нәтиҗәсен дә барладылар. Көнбатыш илләре йогынтысына карамастан сайлауда читтә яшәүче 400 меңнән артык кеше катнашкан. Ушындай олы очрашулар Казанда да булырга тора. БРИКС спорт шөгырьләренә торган спортчылар очрашалар. БРИКС илләреннән килгәннәре һәм аерым БРИКС җитәкчеләре, ул илләрнең җитәкчеләре менә бу елның 2нче өлешендә Казанда үтә бит инде планлаштырылган. Аны да әзерләп без каршы алырга тиеш булабыз. Мөмкинлек тудырырга монда Татарстанда кунакчылыгыбызны күрсәтергә. Болтнада Татарстан делегациясе эш сәфәре белән Кырымга китте. Премьер-министр урынбасары Милли шура җитәкчесе Васил Шайхразиев биредә яшәүче милләттәшләребез белән очраша. Бүген Ялта шәһәре немец фашист илбасарларыннан азат ителүнең 80 еллыгын билгеләп үтә. 2024 ел ярым утрау өчен гомумән истәлекле. Кырымның Россия составына кушылуына 10 ел. Бүген Васил Шайхразиев Кырым башлыгы Сергей Аксеновка котлавын җиткерде. Шулай ук делегация вәкилләрен Кырымның милләт дип аталган төп милли медиа холдингы эшчәнлеге белән таныштырдылар. Симферополь, ягъни Акмәчит шәһәреннән Рүзәл Шәрипов. Без Кырым ярымутрауның нәкъ үзәге Симферополь шәһәрендә. Казаннан 2000 чакрым ераклыкта урнашкан. Ул безне 26 градус җылы һава торышы белән каршы алды. 2021 елгы җанисәп нәтиҗәләре буенча хәзер биредә 28 мең татар һәм 250 меңнән артык Кырым татары яши. Монда Кырым татарлар теле дәүләт теле. Ул безнекеннән бераз аерыла, әмма төрки телләр төркеменә керә. ЮНЕСКО карары белән юкка чыгу куркынычы янаган телләр исемлегендә тора. Аны саклау максатыннан Милләт дигән телерадиокомпания эшли. Милләт каналы 2015 елда ачылган. Тапшырулар монда тәүлек әйләнәсе бара. 82% Кырым татар телендә. Бүген зур коллективның эшчәнлеге белән Васил Шайхразиевны таныштырдылар. Милләттәшләребезнең тормышы, гореф-гадәтләре, мәдәнияте һәм тарихы турында тапшырулар чыгуын сөйләделәр. Һәр иртә эфирны Мираба Соба, ягъни исәнме иртә дигән тапшыру ачып җибәрә. Цель наших утренних передач, естественно. Без үзебезнең тапшырулар белән иртә таңнан ук халкыбызга күтәренке кәеф бүләк итәбез. Кунаклар чакырабыз, сәнгатебез белән таныштырабыз. 2 сәгать дәвамында бер дулкында кайныйбыз. Яңалыклар монда көнгә 5 тапкыр эфирга чыга. Һәр репортаж милләт өчен дигән сүзләр белән тәмамлана. Единственный крымско-татарский телеканал, наш полуостров это. Кырым күп милләтле республика. Бу биредә уза торган барлык чараларда да чагылыш таба. Димәк, томашачыга да без халыклар дуслыгына багышланган репортажлар тәкъдим итәбез. То, что мы один большой народ, который делится своими традициями. Телне балачактан өйрәтергә кирәк диләр. Шуңа сабыйлар өчен тапшыруларга аерым игътибар бирелә. Алар аша гореф-гадәтләр белән дә таныштыралар, эфирга төрле казанышлары булган балаларны чакыралар.
Ватандашларымызга жанректен телеймиз ачык жолларны. 7 елдан артык Ватан тавышы дигән радио эшли. Монда туган телдә котлаулар яңгырый, җәмәгать эшлеклеләре белән әңгәмәләр яздыралар. Наши радиоэфиры транслируют их как в соцсетях, так и отдельные музыкальные программы. Радиоэфирларны социаль челтәрләрдә тыңлап була. Халык музыкасына өстенлек бирәбез. Безнең радионы республика буйлап тыңлыйлар. Элемтәләр дә нык, тыңлаучылар шалтыратып тора. Республики у нас очень хорошо налажена взаимосвязь с нашими слушателями. Күптән түгел радио тапшырулар студиясын Казандагы Болгар радиосындагы кебек үк камералар белән җиһазландырганнар. Хәзер кырымлылар радио эфирны турыдан-туры эфирда тыңлый да, күзәтә дә ала. Васил Шейхразиев хезмәттәшләребезгә ТНВ холдингы эшчәнлеге турында сөйләде. Без милли үзаңны сакларга омтылышыбыз белән бер-беребезгә якын. Сегодня стоят непростые задачи, но Бүген җитди бурычлар тора. Килеп чыккан мәсьәләләрне хәл итәргә тырышабыз. Кунакларга рәхмәт җиткерәсем килә. Тәҗрибә уртаклашабыз. Бүгенге экскурсия вакытында да киңәшләр бирделәр. Ике тугандаш республиканың бер-берсенә терәк булуы сөендерә. Большая профессиональная команда. Сез үз эшегезнең осталары икәненә инандым. Шушында яшәүче халык өчен сыйфатлы материал җиткерәсез. Үз туган телеңдәге тапшыруларны тыңлый, карый алу, моның никадәр мөһимлеген аңлыйбыз. Узган ел Казанда Кырымның милләт телеканалы белән ТНВ арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланган иде. Димәк, багланышлар ныгыячак кына. Кырымнан Рүзәл Шарипов, Лейсан Сәитова, Яңа гасыр каналы. ТНВның Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе яңа сериал төшерә башлады. Аңа нигез итеп Мөхәммәд Мәгъдиевнең «Кеше китә» җыры кала повесте алынган. Вакыйгалар Теләче районы авылларында барачак. 20 серияле фильмның режиссеры Александр Долматов. ТНВ белән бу аның беренче иҗат җимеше булачак. Атна башында исә ул Фәхрине үтереп ташладылар киноспектаклен тәкъдим итте. Аны Әлмәт театрында күрсәтәләр. Әлеге проект Татарда театр сәнгате өчен яңалык әле. Фәхрине үтереп ташладылар әсәре драматург Рауил Сабырның 50 яшьлегенә туры китереп сәхнәләштерелә. Премьера мартта булды, юбилей кичәсендә дә күрсәтелде. Роман Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе уздырган әдәби конкурста 3нче урынга ия булган иде. Һәм ул сәхнәдә киноспектакль буларак тәкъдим ителә. Мәскәүдә, Европада, башка тарафларда дип әйтгәндә бик зур яңалык түгел. Аны инде моннан 100 еллар элек Мирхольтларда эшләп караганнар, кино барлыкка килгәч тә, ләкин менә без әле татар театры сәнгатендә беренче мәртәбә шундый зур тәҗрибә ясап карадык. Спектакльнең режиссеры Александр Долматов өчен бу театрдагы беренче проект. Аны Кадыр ролен башкаручы артист Динар Хөснетдинов белән берлектә эшлиләр. Артистлар белән бергә тамашачы узган гасырның 90нчы елларына кайта. Сәхнәдә экран да бар, сәхнәдә артистлар да уйный. Һәм Фәрдә Багисов шуны тәкъдим итте инде, кино элементлары белән эшләргә менә шулай тотындык. Әсәрне инде эшкәртеп, үзгәртеп, төзәтеп, өстәп, автордан яңадан яздырып, кайбер эшләрен уйлап инде, biraz финалда үзгәртергә туры килде. Бүгенге заман халыкларына кертеп, без аны менә шулай эшләп чыктык инде. Әлбәттә безгә нык кызыклы булды һәм ничек килеп чыгыр икән бу уйлаган нәрсә. Чөнки без бит белеп бетермибез режиссерның башында нинди уйлар бар. Һәм нәрсә куярга тели ул. Бик кызыксынып, бик уйланып йөрдек бу көннәрдә. Спектакль ике өлештән тора. Үткәндәге истәлекләр фильм буларак, хәзергесе сәхнәдә бара. Геройлар сезнең вакыттан дус булган күптәнге танышлар. Съемкалар Казанда да барды, Әлмәттә дә барды, 90нчы еллар тарихы бит инде ул. Татар театры өчен беренче тәҗрибә, бәлки дәвамлы да булыр. Режиссер исә хәзер яңа сериалга алынды. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Хәзер реклама чыгарылышыннан соң һава торышы турында мәгълүмат тыңлагыз. Аны Рәдис Гарипов җиткерер. Сау-сәламәт булыгыз. Внедорожники премиум-класса Exit в Канавто. Преимущество на Exit TXL до 1 миллиона 130 тысяч рублей. В апреле сигнализация в подарок. Пройдите тест-драйв в Exit-центре Канавто. 16 по 28 апреля. Распродажа индийских товаров. На декабристов 154. Спешите на праздник скидок до 70% в Центральном доме мебели. ЦДМ. Мебель всем. Габдуллы Тукая, 115. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом. Дом там, где мы. Как уничтожить колорадского жука? Карада с усиленным эффектом. Убивает и жуков, и личинок. Карада защищает картофель надолго.
Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Айлин мода йорты. Хатын-кызларга никах туйы бәйрәм тантаналары өчен зәвыклы мөселман күлмәкләре, макияж, яулык бәйләү аксессуарлар, тулы образ, прокат хезмәтләре тәкъдим итә. Казан, Япиев урамы 13-нче йорт. Телефон 8919 688 1999. Запомни, если аптека, то Фармленд. Здесь ассортимент большой. И цены нормальные, и скидки постоянно. У меня в голове не укладывается. И для головы сейчас купим. А вот видишь, покупать в аптеках Фармленд просто и выгодно. А от моей заразы что-нибудь есть? Я все слышу. Хорошая, говорю, аптека, Фармленд. Автотопливозаправщики «Хамелеон». Ты – это ты. Даже когда ты разный. Госпрограмма на автомобиле «Лада» продлена. Новые автомобили «Лада» в апреле по госпрограмме с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Киләсе тәүлектә Татарстанда жылытачак, әмма урыны белән явым-төшем саклана. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча, Балташ, Яшел үзәндә аязучан болытлы була, яңгыр явачак. Көндез температура 14-16, төнлә 10 градус җылы. Кайбыш, Апас һәм Буа шәһәрләрендә болытлы яңгыр фаразлана. Көндез температура 18-19 градус, төнлә 10-11 градус җылы. Чистай, Мамадыш һәм Нурлатта аязучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура плюс 16-20, төнлә плюс 12-14 градус. Ярчаллы, Мизәлә һәм Әгерҗедә болытлы, урыны белән яңгыр, көндез 16-17, төнлә 12-13 градус җылы. Әлмәт, Азнакай һәм Урысуда температура көндез 17-18 градус, төнлә 14-16 градус җылы. Монда аязучан болытлы, явым-төшемсез. Туристик шәһәрләрдә дә температура күтәрелә, урыны белән явым-төшем көтелә. Зиядә температура көндез 16 градус җылы, аязучан болытлы булачак. Яңгыр фаразлыйлар, төнлә плюс 10 градус. Болгарда көндез 15 градус, төнлә 9 градус җылы. Монда аязучан болытлы була, яңгыр көтелми. Алабугада шулай ук аязучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 16 градус, төнлә 13 градус җылы. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта. Баш авыртуларын хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык, бары тик 19 һәм 20 апрель көннегенә Фармленд даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. С 4 по 18 апреля в клинике варикоза нет. Прием флеболога под контролем УЗИ всего 690 рублей. Звоните 212 20 10.
2024 елның 4 апреленнән 18-нә кадәр Варикоза нет клиникасында үзи ярдәмендә хирург-флеболог тикшерүе нибары 690 сумга. Казан Достоевский урамы 40-нчы йорт, телефон 8843 212 2010. Татарстан башкаласында аязучан болытлы булачак. Біраз яңгыр көтелә. Көндез температура 16 градус жылым, төнлә 11 градус. Атмосфера басымы 746 мм. Жил көнбатыштан секундына 6 метр тирәсе. Дымлылык 59%. Җирнең монет-кыры тутырыксыз. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Сәламәт булыгыз.